أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Барлык мактаулыкларыбыз, хәмд сәнәләребез бер Аллаһка гына булсайды. Һәм дә сөйкле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва салламның рух шәрифенә, күңелләребезнең түрләреннән чыккан ихластан булган салават шәрифәләребез ирешсәйде. Аллаһ Тәала һәрберебезгә шушы гомерләребезне дөрес итеп яшәп үтеп, шул сәбәпле кыямат көнендә мәхшәр мәйданында ошбу бийек затның бийек шәфәгатьләренә ирешүне насыйп әйләсен. Шулай ук дуга сәламнарыбыз пәйгамбәребезнең әһле бәйтенә, сахаба кирамнарына, барча әнбия һәм мурсалиннарга, кыямәткә чаларга изгелеккә йөрүчеләрнең рух шәрифләренә һәм һәрберебезнең мөселман кардәшләрем, дуга итеп ятучы, без дуга тиешле булган әрвахларыбызга ирешеп, алар да сөенеп, шатланып, бездә разый булып калсалар иде. Мөселман кардәшләрем, әлхәмдүлиллаһ, Аллаһ Тәала тагын безгә очрашу мөмкинлеген бирде. Инде Аллаһ Тәала сөйләүчеләргә хәерле тел ачкычлары биреп, телләребезгә дөрес сүзләр китереп, тыңлаучыларга исә ачык зиһен белән тыңлап, шушы очрашуыбыз сәбәпле һәрберебезнең иман байлыклары артып, тәкъвалыкларыбыз артып, шул сәбәпле тормышларыбызда изгелекләребез артса иде. Ушбу вәгаземне әзерләүгә сәбәпче булып торды, мөселман кардәшләрем, мин хаҗдан кайткан кардәшләребез белән сөйләшеп, аларның күңелләрендәге төшенкелек хисен күрдем. Һәм әлбәттә безнең авылыбызда да бик күп хаҗилар бар, һәм безнең менә шушы вәгазебезне тыңлаучылар арасында да хаҗга барган кешеләр бардыр. Алар да мин әйткәч килешерләр. Һәрберебез хаҗдан кайткач күңел төшенкелеге туя. Үзеңнең урыныңны таба алмыйсың, дөньяга эшкә кирип китә алмыйсың. Элекке шушы хаҗга барганчы, элекке шушы хаҗга киткәнче яшәгән тормышыңа кире кирип китү, кайтып китү, яраклашып китү бик авыр. Нәрсә шуның сәбәбе? Мөселман кардәшләрем, инде хаҗга бармаганнар да сизә, менә хаҗга барганнар хаҗда бер ай гыйбадәт кыла. Без инде бу вакытта монда корбаннар чалып, шушы 3 көндә бер-беребезгә садакалар бирешеп, ашлар үткәреп, күркәм матур Аллаһны зикр итә торган урыннарда чырышабыз, һәм бу вакытта да без мондагы кешеләрдә ниндидер бер күңел күтәренкелеге сизә. Һәм бу хисне әзме күпме төрле вакытта без сизәбез. 5 вакыт намазны укыгач та, намазга кергәндәге халәт белән, әгәр дә без намазыбызны дөрес итеп укыйбыз икән, намаздан чыккан халәт бер түгел. Һәм дә мәчеткә кирип монда бер мискин фәкыйргә садака биргәч тә, безнең күңелебездә ниндидер үзгәлек сизелә, күтәренкелек сизелә. Без инде бу гамәлдән соң үзебезне икенче төрле хис итәбез. Һәм шулай ук аеруча тәэсир сизелә бу өлкәдә Рамазан аенда. Рамазан аенда без бер ай ураза тотып, шушы айларны Коръән укуларны, садака бирүләрне, изге гамәлләребезне арттырабыз, һәм Рамазаннан чыккандагы халәтебез дә Рамазанга кергәндәгедән аерылып тора. Әлбәттә шарты бар, бу гамәлләрне без ихластан кылсак кына шушы нәтиҗәне тоябыз. Бу үзгәлек нәрсәдән соң? Менә шушы гамәлләрне кылгансы, хаҗга барганчы, ниндидер гыйбадәт алдыннан безне тормышыбыз бара, ниндидер бер рәвештә бара, без инде шушы дөнья турында уйлыйбыз, ниндидер эшләрне планлаштырабыз. Безне борчый, анда машинабызны җәнчелгән җире бар, моны төзәтәсе бар, өебездә анда бер җир кыршылган, моны төзәтәсе бар, ниндидер эшләр күзгә күренә. Булар мөһим шикелле сине борчый. Канагатьсезлек тудыра. Инде менә ниндидер бер шушындый вакытлардан соң, шушы гамәлләрне кылганнан соң, шулык тормыш, шулык яшәү рәвеше, шулык эшен, шулык гамәлләрен, шулык семьян, ләкин инде үзгәреш бар. Сине бу гамәлгә хәтле борчыган мәсьәләләр бу изгелек кылганнан соң борчымый. Ул сиңа мөһим түгел. Менә аеруча инде хаҗда барганнар килешер, хаҗ менә бу күңел күтәренкелеген бирә торган иң зур чараларның берсе. Чөнки дөрестән дә без анда киткәнче күңел белән әзерләнәсең, күңел омтыла шушы изге җиргә. Без укыган бу зур гамәлне торгызам дип омтыласың, әзерләнәсең, һәм инде күңел әзерләнә башлый, үзгәреш кичерә башлый. Хаҗга барганнан соң андагы урыны да тәэсир итә. Анда син 24 сәгать буе гамәл гыйбадәттә, дугада фақат шушы изге гамәлләр генә кыласың. Бер ай буе. Һәм әлбәттә инде менә бу шушы нәрсә була, иманның тәэсире арта күңелдәге. Һәм без моңа хәтле кичермәгән күтәренкелек шушы рәхәтлек хисе тоябыз. Һәр нәрсәнең мөселман кардәшләрем тәме була. Байлыкның да тәме, тормышның да, ял итүнең дә тәме була, ризыкның да тәме була. Шулай ук бар намазның тәме, иманның тәме, шушы хаҗның тәме, башка шушы изге садака бирүнең тәме. Һәм әлбәттә моны сөйләп аңлатып булмый кешегә. Моны үзе кылгач кына кеше аңлый ул нинди рәхәтлек.
Шуңа күрә иманда булмаган кешеләр бер кашан да күпме генә сөйләсәң дә иман тәмен тоя алмаячаклар. Аларга тоела бу дөньяда аларның тойган рәхәтлек хисләре, ниндидер ял йортларына бару, ниндидер үзләренә яхшы машиналарда йөртү, теләкләренә ирешү, алар шулай ук рәхәтлек хисе тоя. Булар инде моннан да зур рәхәтлек хисе юк дип уйлый. Әмма алар ялгыша, мөселман кардәшләрем. Шуңа күрә менә бу иман тәмен фақат иманны татып карагач кына кеше таный. Дөрестән дә өстәлгә бер ят ризык куеп, син үзен татып карап, аны иптәшеңә 1 сәгать, 2 көн сөйләргә була. Менә бу бик тәмле, менә бу җире моңа ошаган, шундый тәмле дип. Анда ниндидер хис барлыкка килә, бик тәмле икән дигән фикер дә туа. Ләкин аның тәмен татымыйча аңлый алмый. Ул күз аллау гына була. Ул тәмле икән дигән фикергә килү генә була. Менә син аны сөйләсәң дә, аның ул хисне кузгата алмыйсың. Менә бер кашык шуны каптырып карасаң, менә шуннан соң ул шушы тәмне татыячак. Шуңа күрә бу мәсьәләләрне, без сөйләгән мәсьәләләрне тулы мәгънәсендә яки хаҗның тәмен кемдер ышана, иманлы кешеләр белә, анда шушы күңеле белән сизә ул аны. Шушы рәхәтлек бар икәнен, ләкин аны татымыйча белеп булмый, аны аңлатып булмый. Шуңа күрә мөселман кардәшләрем, менә бу изге гамәлләр кылу бездә күңелебездә күтәренкелек бирә. Безнең иманыбыз арта. Инде безнең мәзһәб буенча иман артмый да, кимими да, чөнки иман ул ышану кеше я ышана, я ышанмый. Безнең мәзһәб буенча әйтелә, иманның нуры, иманның кешегә тәэсире, көче арта. Шуңа күрә мөселман кардәшләрем, менә бер генә сәбәбе бар иманның артуы. Һәм инде хаҗдан кайткан кешеләр авырый, аңламый нәрсәгә шулай Мәккәне, Мәдинәне сагына, беренче кайткан вакытларда инде беркем белән сөйләшәсе килми, эшенә барса да ул аннан тәм тапмый, аны элек борчыган мәсьәләләрдә борчымый, аны машинасы җәнчелгән булсын, ул аңа игътибар да итми, ул аны борчымый бөтенләй. Һәм ниндидер өендә эшләп бетермәгән эшләре элек планлаштырган, аны этәрми, ул аны кызыктырмый. Шуңа күрә инде менә моны аңламасан тәэсирен көтәргә туры килә инде. Син әкренләп шул тормышыңа кайтасың, әкренләп шушы сине күтәренке рух, иманның нуры әкренләп кими, элекке халәтенә кайта да, шуннан соң яңадан тормыш элекке рәвештә китә. Шул ук эшеннән тәм табасың, шул ук проблемалар белән яши башлыйсың, дөнья мәсьәләләре синең өчен мөһим була. Әлбәттә, менә бу хисне бөтен кешене саклыйсы килә. Бу тәмле шушы хисне югалтасы килми. Мөселман кардәшләрем, аны булай гына саклап булмый. Менә син бер ай хаҗда ниндидер тәүлегенең күп өлешен гамәл гыйбадәттә үткәрден икән, изге гамәлләрдә үткәрден икән, кайткач андагы шикелле гамәлләр кылып булмаса да, анда тәваф кылып булмый иде, шулай бит. Шушы хаҗга хас гамәле бар, ләкин син аның урында шуны хәтле башка гамәлләр белән тутырга тиешсең. Күбрәк намаз укырга тиешсең, әгәр дә син бу хисне саклап калырга теләсәң. Садакалар бирергә тиешсең. Гомереңнең күбрәк өлешен изге гамәлләр белән тутырсаң гына, күпме дәрәҗәдә бу иманның тәэсирен, шушы иманның көчен саклап калырга була. Һәм киресенчә, мөселман кардәшләрем, менә күңел бер шушындый тәмне татып алганнан соң, бер югарылыкка күтәргәнсең, ниндидер сәбәпләр белән син тормышта шуны югалтасың икән, син үзеңнеңгә урын таба алмыйсың, синең күңел тынычлыгы югала. Һәм бигрәк тә менә хаҗга барган кешеләр, хаҗ вакыты җитә, син аңламастан күңел әсәрә башлый. Син бу дөньяга кызыкмый башлыйсың, күңел шунда барасы килә, шул рәхәтлекне тоясы килә. Һәм шуңа күрә менә моны югалтканнан соң кешегә бик авыр моңа ияләшү. Һәм ул гомер буе шушы халәтне тели. Мөселман кардәшләрем, менә шушы һәрбер без санап киткән гамәлләрне уйлап карыйк та, уйлыйк әле. Менә хаҗга киткәнче син бер үк эштә эшлисең, шул ук семьяң, хатының бар, балаларың бар, шул ук син китеп бардың, бер ай торып кайттың, бер нәрсә үзгәрмәде. Шул ук хатын, әле хатының сиңа тагын да елмаебрак, тагын да сине сагынып каршылап, балаларын да киткәнчегә караганда сине сагынып, бер ай içinde тагын да яхшырак мөгамәлә белән сине каршы алалар. Шул ук машинан булырга мөмкин, шул ук өйгә кайтасың, шул ук эшеңә кайтасың. Нәрсә үзгәреш бар? Үзгәреш булырга тиеш түгел, нишләп элекке шикелле түгел? Аңлыйк, мөселман кардәшләрем, безнең анда иманыбызның нуры артып кайта. Һәм шул иманыбыз сәбәпле без бу тормышка икенче караш белән карыйбыз. Шул ук нәрсә булса да, шул ук тормыш. Бер нәрсә тормышта үзгәрмәде. Димәк, бу ниндидер тыштагы сәбәпләр түгел икән, тыштан эзләмик, безнең күңелебездәге сәбәпләр, иман нуры арту сәбәпле. Инде мөселман кардәшләрем, сәбәбен белдек. Менә шуны нәрсәгә төшәсен ул бездә? Кайбер вакытта шу изге гамәлләр кылгач күтәрелеп китә дә, аннан соң инде төшеп китә. Инде берсен әйттек, әлбәттә моны саклау өчен даим шушы изге гамәл кылырга кирәк, ул моны арттыра. Нәрсә төшерәсен аны? Инде галимнәр безгә моңа җавап бирде. Ике нәрсә иманны төшерә, иманның нурын киметә. Иң беренчесе ул дөнья ләззәтенә табыну. Дөнья ләззәтен куллану бар, монсы рөхсәт ителә мөселманнарга да, һәм дөнья ләззәтенә табыну монсы тыелган. Мөселман кешесе дөнья ләззәтен, шушы дөньяны кулланып кына яшәргә тиеш.
шушы куллану табынуга әйләнергә тиеш түгел. Без моны даим тикшереп торырга тиеш. Без үтмәдекме? Моның киртәсе юк, моны күңелдә сизмисен үтеп киткәнне. Мөселман кешегә дә Аллаһ Тәала өйдә салырга рөхсәт итә, без салабыз. Теләгән машинабызда да йөри алабыз, теләгән киемебезне дә хәләл рамкасында bütün шушы хисләребезне, һәр кешедә булган инстинктларыбызны, теләкләребезне, нәфсләребезне канәгатьләндерә алабыз. Ләкин шәригать рамкасында беркемгә дә моңа чик куелмаган. Дөрес аңлыйк. Ислам безне кысмый бер нәрсәдә дә. Ләкин нәрсә белән аерыласың, ничек үзеңне бәяләргә соң? Нәрсә ул дөньяга табыну, нәрсә ул дөньяны куллану? Мөселман кардәшләрем, әгәр дә безнең шушы дөньяви теләкләребезне канәгатьләндерү, шушы нәфисләребезне ләззәткә китерү сәбәпле Аллаһ Тәаләгә гыйбадәт кылу авырайса, бу дөньяга табыну була. Менә шушының белән үзебезне тикшерә алабыз. Син нәрсәдән тәм табасың? Намаз укыдыңмы, башка дөньяви нәрсәләрдәнме? Анда футбол карыйсың, намаз вакыты керде, юк, син футболны калдырмыйсың. Футболны карап бетерәсең, аннан соң буш вакытта тиз генә намазыңны укып аласың. Димәк, син футбол яратасың тормышта. Футболны карауны өстен куясың намаздан. Димәк, ул синең намазыңа кимчелек китерә. Син эшне сайлап алдың, эшендә намаз уку мөмкинлеге юк. Намазларны кушып укыйсың. Димәк, син шушы эшенне, дөньяны куллану, дөнья ләззәтенә ирешү юлын син гыйбадәтеңнән өстен куйдың. Гыйбадәтеңә зыян килә. Син намаз ягын сайламыйсың. Тукта, минем намазыма кимчелек килә бит әле. Бу эшемдә мөмкин түгел. Әйдәле эшемне алыштырыйм әле дип син сайламыйсың. Җомга намазы фарыз, син җомга намазына бармыйсың, чөнки синең эшең яки башка дөньяви эшләрең килеп чыкты, син өстен күрәсең. Синең ниндидер теләкләрен бар, нәфсләрен бар, син шуны өстен куясың һәм бу вакытта шушы гыйбадәт урынына алыштырасың. Акча эшлисең дә син аны нәфсеңнең төрле теләкләрен канәгатьләндерүгә юнәлтәсең, бер дә садака бирәсең килми. Закатны чыгармыйсың, гышны чыгармыйсың. Димәк, мөселман кардәшләрем, әгәр дә бу хисләр күңелебездә шундый икән, без димәк дөньяга табына башлаган булабыз. Бу безнең гыйбадәтебезгә зыян китерә. Әгәр дә дөньяны куллану, шушы теләкләрне канәгатьләндерү гыйбадәткә зыян китерми икән, бу дөньяга гыйбадәт кылу булмый, бу дөнья белән куллану була. Яки сынарга була, син пенсия алдыңмы, кайдандыр сиңа акча бүләк иттеләр, шул кергәнгә синең кулыңа күбрәк сөйнәсеңме? Яки исәпләп анда закатты чыгарга тиеш, син анда гошер, син чыгарып бирдең шушы үзеннән акчаны, кайсы күбрәк сөйндер? Әлхәмдүлиллаһ, закатымны бирдем. Һәм бу синдә күңелдә нинди хисләр уята? Моны бит тел белән әйтеп булмый. Бу күңел халаты, бу дөньяны сөясеңме, ахиратны сөясеңме, бу хисләр. Шуңа күрә хисләргә игътибар итәргә кирәк. Кайсы сөендерә? Менә акча керде. О, хәзер менә моны алам, тегене алам. Син сөенде, шатланып йөрисең, күңел күтәренкелеге сөясең. Әлбәттә, мөселман кеше дә сизә. Ниндидер хезмәт кылды да акчага сөенә. Менә кайсы күбрәк сөендерә? Һәм син садака бирәсең анда. Күпмедер закатны чыгардың, яки үзен ирекле садака күп итеп бирәсең, бир алуыңа сөенәсең. Шушы гамәлдән күңелдә туган хисләр көчлерәкме, яки алгандагыдамы? Әгәр дә менә алгандагыдан көчлерәк була икән, димәк син дөньяны сөясең. Әгәр дә инде теге як икән, ахиратны сөясең. Икенче зур сәбәп иман нурын киметүче. Шушы күңелдәге рәхәтлек хисен киметүче иманнан. Ул безнең гөнаһларыбыз, мөселман кардәшләрем. Һәм монда да сорау туа, ярар кешеләр гөнаһ кыла инде, Аллаһ Тәала безне шулай итеп яраткан. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә әйтте, bütün адәм баласы да гөнаһлы диде, ләкин алар арасында иң хәерлесе ул тәүбә кылганы диде. Аллаһ Тәала безне шулай яратты, һәм Пәйгамбәр әйтүенчә гөнаһсыз кеше алар бармак белән санаулы гына булган. Бөтенләй гөнаһсыз кеше ул Яхья алейһиссалам. Һәм инде калган изге кешеләр булган, тормышларының күп өлешләрен бик әз гөнаһлар белән һәм гөнаһсыз яши алган. Ләкин мөселман кардәшләрем, нишләп кеше гөнаһка керә соң? Аңладык, гөнаһ кылгач, моны һәрберебез сизә. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә әйтте, кеше гөнаһ кылган саен күңелендә бер каратап барлыкка килә. Әгәр дә ул тәүбә кылмаса, гөнаһ кылуын дәвам итеп яшәсә, аның күңелен шушы каратаплар чорнап ала да, ул каратап белән каплана һәм күгәрә диде. Күгәрек. Менә ниндидер тимергә таплар чыкса, яки раковинага таплар гына булса, аны ниндидер раствор белән чистартып бетереп була. Әгәр дә инде күгәрек була икән, ишкә үтеп керә, моны инде бер нәрсә чыгарып кына ташлый аласың. Күгәрекне бетереп булмый. Шуңа күрә менә бу гөнаһлар сәбәпле күңел карала.
Әле каралган гына булса төзәтеп була тәүбә белән, изге гамәлләр белән моны чистартырга була. Әгәр дә инде менә шул Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән күгәрәк халәтенә үтсә, бу кешегә бер нәрсә тәэсир итми. Аңа гөнаһсы гөнаһ түгел, һәм ул хакыйкатендә аңламый, аның күңеленә пәрдә куела. Алла сакласын. Инде менә балалар да бит һәрберебез туды. Һәр кеше туа, туганда бире гөнаһсыз булып туасын. Ләкин тормышның кайсыдыр этабында кеше әкренләп бара-бара, Алла сакласын, беренче тапкыр хәмер ичә, беренче тапкыр кешене рәнҗитә, сүзе белән рәнҗитә, кешегә суга. Һәм көннән-көн бу түбәнлеккә төшә, гөнаһлар артканнан арта. Аннан соң инде бу гөнаһ икенче, өченче, дүртенче тапкыр китә. Ничек бер гөнаһсыз кеше бер көнне гөнаһка үтеп китә? Нәрсә сәбәпче менә бу гөнаһка керү? Аңлады, гөнаһ иманның иң начар тәэсир ясаучы иманга. Иманны киметүче, иманның нурын киметүче гамәл. Аңлашыла. Нәрсә сәбәпче өчен кешенең гөнаһка керүенә? Менә монда да мөселман кардәшләрем, гөнаһка кешене китерүче сәбәп дөньяга табына башлавы. Дөньяга табынуы. Шушы ләззәте, аның теләкләре, аның нәфесе тормышында максатка әйләнеп, ул шул нәфесне канәгатьләндерүгә тормышын багышлый икән, ул гөнаһка үтә. Инде ниндидер нәрсәгә кызыкты, машинага яки башка нәрсәгә хезмәт белән булмый, димәк ул талап ала. Инде нәфсенә тимий икән, ярамый. Мин моны канәгатьләндерә алмыйм. Нәфсем тынычландырмый икән, нәфсе артыннан иярә икән, инде шикне узып ул юк, гөнаһ юлына да үтеп китә. Анда урлый, ниндидер кеше хакына керә, башка юлларны эшли. Менә мөселман кардәшләрем, димәк, гөнаһка китерүче сәбәп ул кешенең шулай ук нәфсенә иярүе. Нәфсенә ияреп дөнья белән яшәү, дөнья өчен генә, дөньяга табынып яшәү генә. Инде кеше бар, иманлы кеше бар, һәм имансыз кеше бар. Имансыз кеше асылда үзе дә аңламастан, ул инде шушы дөнья белән яшәүче, ул Аллаһка да ышанмый, ахиратка да ышанмый, бөтенесен инкар итүче кеше, кафир дигән сүз инкар итүче, имансыз. Ягъни иман мәсьәләләрен инкар итә. Шуңа күрә бу кеше әлбәттә дөнья белән яши. Бу дөнья аның өчен мөһим, дөньяга табына. Һәм көннән-көн бу тормышта ул менә бала вакытта без чистапак булып туабыз, ул көннән-көн түбәнгә төшә. Монда бәлкем ул байлыгы да артадыр, дәрәҗәсе артадыр, киемнәрдә яхшырадыр, туган шартларда, ләкин ул кеше буларак, адәм буларак шушы дөньяга табыну сәбәпле түбәнгә төшә. Инде иманлы кешеләрдә, менә шайтан, безнең яндагы шайтан, кешене менә шушы гөнаһка батыра. Гөнаһка баттымы, нәфсенә иярдеме, ул исламны кабул итми. Инде кемдер үзен җиңеп, тормышның ниндидер сәбәпләре, Аллаһ Тәала безгә гел ярдәм кулысы ба, ниндидер китаплар туры китерә, ниндидер вагазчыга туры киләсен. Инде бу гына сүз белән генә үтми икән, аңламый икән кеше, Аллаһ Тәала ниндидер сынаулар биреп карый, кешенең күңеле йомшарып китмәсме икән, дингә килмәсме икән, ниндидер сәбәпләр белән шушы Аллаһ тормышта китергән ярдәм кулын сузган вакытта кеше инде иманга кирип китә. Һәм намазын торгыза, уразасын торгыза, дин юлына керә, халал белән харамны айыра, халал белән яши башлый. Һәм мөселман кардәшләрем, бу вакытта, беренче вакытта кеше әлбәттә дөньяга табынмый. Дөньядан киселә беренче этапта. Аны дөнья кызыксындырмый, элекке гөнаһларын ташлый, инде нәфс теләгенә иярмый, шушы намаздан, гыйбадәтеннән, исламда яши башлый. Әлбәттә, менә шушы дингә килгәнче шайтан якын җибәрми кешене. Намаз турында ишетсәң, кая намаз укыйсың, син балаларны үстерәсең бар, пенсиягә чыгарсың, башында да катырып бирмә. Менә пенсиягә чыгарсың да басырсың. Булды, пенсиягә чыкканчы башында катырып уйлама да бу турыдан. Анда нинди гошур, нинди закат, садакасы бирү ди. Әле минем балаларымны үстерәсе бар. Менә баланың аяк киеме тузып бара, анда укыйсы бар, укуына түлисе бар. Менә үйне зурайтасы бар, машина аласы бар, балага ярдәм итәсе бар. Шайтан әйтә, син моны кабул итәсең. Нинди закат анда? Уйлап та карама, исәпләп та карама. Әнә килер бер вакыт түләрсең, булыр. Һәм шуңа күрә шайтан якын җибәрми кешене. Инде яра син торгыздың ди. Намазларын торгызны, Аллаһ Тәала бу иманга килгән кешегә әйтми, инде син иманнан кире кайт дими. Инде ышанды, монда шайтан бу рәвешле безнең белән көрәшми. Монда мәгънәсез бу кешегә. Иманнан кайтган, иман тәмен татыган кеше булса дөрестән дә, иманны кабул итеп бер татыгач син инде бер нәрсә дә, беркем дә сине алдалый алмый. Бу тәмне бер татыгач башка нәрсәгә омтылмыйсың. Әгәр дә син исламга хәлле теге тормышны татып караган булсан, бу вакытта шайтан кызыктырып берничек тә теге тормышка кайтара алмый. Кайчан син шундый тәмнәр татып карадың? Шайтан әйтми, намазын ташла дип әйтми. Намаз укыма дип әйтми, чөнки кеше намазга басып, әгәр дә ул намазның тәэсирен тойса, чын ихластан укып моны башка бер ният белән намазның тәмен татыган булса, бу кешегә мәгънәсез моның намаз укыма дип әйтү. Киресенчә ачу гына чыгарга мөмкин. Һәм башка шундый гыйбадәтләргә дә шайтан безгә уже каршы килми, ураза тотма дип әйтми, яра, кагылмый. Иреккә калдыра, ләкин шайтан нишли башлый. Шушы халал эчендә, ислам дине эчендә нәфесен үстерә башлый.
Һәр кеше әйтә, менә хәләл юл белән таптым акчаны, мин аңа яхшы машина алам, мин аңа өемне зурайта алам, яхшы ризык ашый алам, балаларымны яхшы киендерә алам, яхшы уку йортларына бирә алам ди. Һәм шайтан менә шушы бернинди гөнаһ юк. Хәләл мал үзең теләгән җиргә тотасың, син шушында нәфсеңә ияреп китәсең. Үзен дә сизмәстән син хәзер яшисең, көннән-көн синең өеңне яхшыртасың килә. Хәләл гөнаһ түгел. Яхшыртасың, машинаны арттырасың, яхшырагына кызыккан сайын нәфсең тели, аласың хәләл эчендә. Тормышыңны яхшы ризыкка күнектердең, балаларны яхшы тормышта үстердең, гел киемнәрен алыштырып торасың. Хәзер бер көнне ниндидер сәбәпләр белән син чиккә җиттең. Менә синең көннән-көн алга барды, бер көнне аның хәле акча керми, ләкин нәфс туктап кала алмый. Хәзер туктап шушы булганда шөкер кылып, шул яшисе бар, яки көннән-көн өстен таләп итә. Бер көнне син чиккә җиттең, синең мөмкинлегең юк. Хәләл рамкасында бу нәфсеңне канәгатьләндерә мөмкинлек юк. Һәм малайын ел сайын кием алыштырдың, син бу ел алмасаң, ул үпкәли, әнә күршесе алган. Син машинаңны йөрдең, елдан ел алыштырдың, мысына канәгать түгел, тегесен аласы килә хәзер. Күңелдә ризасызлык, нәфс бит таләп итә. Канәгать түгел тормыштан. Күрше тагын да яхшырак үй салды, балага квартира алып бирәсе бар. Анда ничек баланы җибәрәсең, балаң кайта да әйтә, менә анда күрше яхшырак телефон алган кыз, минеке, нәрсә мин аннан киммени? Минем кием анда узган ел алган мин сабак, мин аны хәзер нәрсә бу ел киммени? Димәк, чиккә бардың. Хәләл менә шунда нәфескә ияреп китәсең, син нәфес артыннан харамга керәсең. Шуңа күрә шайтан бик яхшы психолог. Ул безнең хәләл ичендә мөселман кешене нәфсен канәгатьләндерүгә омтыла. Һәм сиңа җитми, син акча мөһим була, син намазларны кушып укый башлыйсың. Намазларыңа игътибарлы түгел, намаз укысаң да аның хушугы юк. Син аны укыйсың, йөгереп килеп кердең дә, намаз эчендә үзеңнең ниндидер эшеңне эшләдең, пристроенны салдың, ашыңны пешердең, кием тектең, балаңа әйбер алдың, тормыштагы башка планнарны корып аттың, бу намаз түгел. Тышкы ягы бар, ички ягы юк. Шуңа күрә галимнәр мондый мөселманнар турында әйттеләр, алар Аллаһка сәҗдә кылалар, ләкин дөньяга гыйбадәт кылалар диде. Сәҗдәсе дә бар, намазы да бар, уразасы да бар, ләкин аның ички халаты юк, тышкы ягы бар, ичи юкка чыккан, ичендә нәфис. Allah сакласын мөселман кардәшләрем. Инде менә шул шайтан безне хәләл ичендә нәфсебезгә, дөньяга табына төшә итә дә, шул сәбәпле без бер диннән чыгып та китәргә мөмкин, әгәр дә үзебезне кулга алып, юк мин харап булам бит, туктале улым, әйдә бер нәрсә җыртылмаган 3 ел киеп булайланы дип, аны да кидерәсен, яки тормышыңны бу өйне атартып бара алмыйбыз, сатабыз да кичкенәсенә кайтабыз. Бу машина ярап тора әле, давай мөмкинлегебез юк икән, әйдә сатыйк та арзанрагын алып торыйк. Ну моны кире кайту бик авыр, мөселман кардәшләрем. Шуңа күрә, менә бу гынахтан саклану өчен галимнәребезнең кагыйдәләре бар безгә. Исламнан алып, шушыларны тикшереп, шу мәсьәләләрне гынахка кирип китмәс өчен без галимнәр күрсәткән кагыйдәләрне сакларга тиешбез. Белергә тиеш бу кагыйдәләрне. Белеп торыйк, әгәр дә бу кагыйдәләрне үтәсәк, шайтан безне дөньяга да табындырмый, дөньяга нәфсебезне дә үстерә алмый, безне нәфскә дә ияртә алмый. Бу бит аны чамалап калып булмый. Бүген әйтәсең, хәләл бит әле, тукта, менә моңа хәл аламыйм, балам менә киен алмады кеше шикелле, менә бүген мөмкинлек килде. Әйдә киендерим әле мине яхшырак итеп. Яхшырак уку йортына кертим әле мин аны. Шуңа күрә менә бу кагыйдәләр шайтанга киртә куя, безгә нәфсебезгә киртә куя. Беренчесе, без шундый кагыйдәне алырга тиешбез. Аллаһ Тәала нәрсәне начар диде, шуны начар дип белергә тиешбез. Шулай кабул итәргә тиешбез. Һәм Аллаһ Тәала нәрсәне яхшы диде, ул безнең ичендә яхшы. Без фикеребездә киртә куярга тиеш. Аллаһ Тәала яхшы дидеме бер нәрсәне, ул безнең ичендә яхшы. Һәм Аллаһ Тәала начар дигән нәрсә безнең ичендә начар. Аллаһ Тәала намаз укыгыз диде, фарыз әйберләр иң яхшы сезнең тормышыгызда кылырга тиешсез, өстегездәге бурыч, бу бик яхшы нәрсәләр, бик саваплы, бик изге нәрсәләр диде. Без шуны шулай кабул итеп торгызырга тиеш. Аллаһ Тәала нәрсәне харам диде, безнең харам начар. Җәмгыятьтә бәлкем башка фикердер. Хамир ислам динендә иң зур гынахларның берсе. Гынах кына түгел, Аллаһ Тәала бәяләде, хамир bütün günahlarının anası dedi. Çünkü ул кешене исертә, кешенең Аллаһ Тәала биргән зур нигъмәтен акылны туктатып куя. Кешенең акылы эшләми башлый. Һәм кеше хайванга әйләнә, хисләргә иярә башлый. Шуңа күрә явызлыкның анасы дигән нәрсә, кеше мондый аек вакытта акылы эшләп торганда эшләмәгән нәрсәләрне эшли, чөнки акылы юк. Бу теләгенә иярде. Шуңа күрә мөселман кардәшләрем, ислам динендә бу зур начар бер нәрсә. Җәмгыятьтә нәрсә диләр? Юк инде, ничек инде? Бу бик яхшы күңел ачу сәбәбе. Без матур итеп утырабыз, җырлап утырабыз, бәйрәмнәребезне, безнең күңел ачабыз, безгә рәхәт.
Bizga lazzat beradi. Nidi nacharlik bor bunda? Ozgina ichsan. Shunga ko'ra biz musulmonlar bu fikrlarni olib tashlab, butun bilamda gunohni qo'yarga tiyish. Alloh taolo bizga aytdi, la taqrabu zina dedi. Zinaga yaqin kelmagiz dedi. Zinani qilmagiz debgina aytmadi. Zinaga butunlay yaqin kelmagiz. Ikkinchi qoida. Gunohga bormas uchun bizda Allohdan uyalug' hissi bo'larga tiyish. Biz shuni bo'ldirib, shu his sababli biz gunohga yaqin bormayashaqmiz. Bizning Totarda da shunday maqal bor. Allohdan uyalmagan kishi bandadan uyalmaydi. Biz qo'y bir vaqtda bolalarimizni durust tarbiyalaymiz. Mana qizlardan uyal, atiyaningdan uyal, maktabda so'galar, sening atiyaning yaxshi kishi, atiyaningdan uyal. Anda o'qituvchidan uyal deb biz bolalarimizni so'gamiz, iptashlaridan uyal, abi singillaridan uyal deb uyda so'gamiz, ko'rshilardan, tug'onlardan uyal deb bir narsa qilsa yo'q. Musulmon qardoshlarim, Allohdan uyatni bildirga kerak. Allohdan uyat yo'q ekan, uyaluv yo'q ekan, bandadan kishi uyalmay. Sen ana ul so'zlarini ta'sir etmay, uyalmayishaq u. Demak, onun uyalmau sababi de ko'ngilda Allohdan uyalu bo'lmau sababli bu endi bir kimdan da uyalmay. Narsaga biz Alloh taoladan uyalirga tiyish ham narsa sababli bizda shu uyalu borlikqa kelga tiyish. Alloh taolo ayta, qoidagina bo'lsangiz-da, Alloh taolo sizning bilan deydi. Biz unutmasqa tiyish. Alloh taolo aytdi, qoidagina bo'lsangiz. Siz yer ostina tushib nindir peshiralarda o'tirasizmi? Kosmosga minib ketdingizmi? Yoki nindidir bunkerlarda qilasizmi gunohni, ishlaysinmi, qochasinmi? Bilik Alloh taolo bizning bilan. Bir kishi ko'rmay deb endi o'yladin, biligiz, mana Alloh taolo seni ko'rib tura. Ham ikki farishta bir qachonda bizning yondan ketmay, yonda ikki farishta biz o'tira yozuvchi uyalik qolardan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdi, Alloh taolo qaramay sizning tashqi qiyofatingizga. Alloh taolo qori sizning iymoningizga, ko'ngildagi narsa, mana o'y fikrlaringizda, ko'ngilingizda narsa sizning nindi fikrlar, nindi o'ylar, ham amalingizga qori dedi. Alloh taolo bizning amalimizni da ko'rib tura. Ham qiyomat kunida beya berganda amalingda qori. Gunohmi, gunoh tugilma, eng muhimi Alloh taolo ko'ngildagisini qori. Bilik. Shunga ko'ra musulmon kishi Allohdan uyalgan kishi to'xtab qolmay, endi gunoh ishlovdangina. To'xta, Alloh taolo ko'rib turadi, nechika ishlayman buni. Kishidan beti yo'lasin, mana shunda ko'z oldiga keltirgiz, biror tug'aning yoki biror kishining shul gunohni ishlaganda bo'lsa, senani uyalib ishlamaysan. Alloh taolo da shulay bizni ko'rib turadi. Alloh taolodan uyalib qoidagina bo'lsaqda, butun yerda bizni Alloh taolo ko'rib turadi. Ham musulmon kishi bile Alloh taolo ko'ngildagi o'ylarini da bilib turadi. Bir kim bilmay. 30, 40, 50 yil yashagan xotining ering da sening narsa o'ylab yashaganini bilmasga mumkin ko'nglindagi. Atiyaning sening umr bo'yi o'stirgan, seni bilgan, anglagan, bir qachonda ko'nglimizdagi bir kimda bu dunyoda bizning o'y fikrlarimizni bilolmay, magar bilik Alloh taolo bilib turadi. Shunga ko'ra nachar o'y, nachar amalgina tugil, amalni ko'ngilda qilasin boshda, o'y bilan qilasin. Bilik o'yda da uyalasin. Alloh taolo bizni bilib turadi. Mana bu o'yimni, mana bit endi bildi hozir, eshitdi Alloh taolo, sizdi, ham uyalib qo'yasin. Til bilan aytsak shul o'yni kishidan uyalasin bit aytuvdan. Amunda Alloh taolo biladi yigiz. 3-qoida. Bu qoidani biluv bizni gunohdan shulay to'xtatirga tiyish. Ne birinchisi bor, 2-qoida, 3-qoida. Bu nindi qoida? Alloh taolo shunday zakon yaratdi kishilar uchun. Gunoh qilgan sayin kishining ne'mati kimi. Ya'ni bilik, mana bu to'xtatib qolarga tiyish. Bir gunoh qildim, to'xta, gunoh qilsam mening ne'matim kimayachak bit. Menga kimchilik kela turmushima. Ne'matim kimi, bu qoida. Alloh taolo ayta Qur'onda, Alloh taolo odam bolasina ne'matni kimitmas, o'zini o'zi ziyon solmaycha dedi. Ya'ni Alloh taolo har kishining ne'mati turli darajada, mana bugun kishining ne'mati bor ekan, bir ko'tarinki darajaga Alloh taolo berdi ekan. Bilib turig'iz, narsadir kimchilik bo'ldi, demak gunoh bor. Nididir gunoh ishlangan. Agarda gunoh ishlanmay ekan, kishi gunoh qilsa-da tavba qilib, izgi amallar bilan yashaykan, shundan tuban tushmayacak. Ko'tarilga mumkin, Alloh taolo tushirmaydi dedi u. Magar kishi o'zini ziyon solmaycha, birandi gunoh ishlanmaycha dedi. Endi ne'mat deganda o'ylamag'iz, bizda ne'mat deganda oqsha ko'z oldiga keltiradi. Mana qo'y bir kishilar aytadi, mana ul bit gunoh qila, zinada qila, anda isrofda qila, butun gunohlarni qila, ne'matni kimmi bitdi? Musulmon qardoshlarim, ne'mat oqshag'ina tugil, ham boshqa narsalarda. Narsada bo'lsa, turmushina ziyon kelajak. 4-zakon. Shulay bilib turiq, ne'matgina kimmi gunoh qilgan sayin, har kichkina gunohga jazo bo'lacak. Bir yigit shulay deb olimlarni shulay deb anglatgandan so'ng, shu so'zlarni eshitgandan so'ng gunoh qilganda shundan jazo kuta boshlagan. Ular anglashangan, mana aytgan edi, olim gunoh qilib qo'yganda endi bilib bilmisha ham o'ylagan, ha gunoh kela, gunohni kuta boshlagan. Bir otna kutgan, 2 otna ketgan, gunoh yo'q, gunoh qilingan, lekin jazo ko'rinmay turmoqda. Yo'q,
bir narsasi kiyimida shekilli. Shunda 3-atnada ul tunni tahajjud namozlari o'qigandan so'ng Alloh taolaga duo qilgan. Ya Robbim, men gunoh qilgan edim, jazo bo'lirga tegish edi, jazo kelmaydi dedi. deb duo qiladi. Ham Alloh taolaga javob ezidan ko'nglina shunday fikr sola. Mana sen gunoh qilganchi namozlarini o'qigan esingga tushir, ham hozir gunoh qilgandan so'ng namozlarini esingga tushir. Ham ul esingga tushira, durustdan-da sen gunoh qilganchi namozdan shunday tam toti eding. Hozir ul his yo'qoldi. Demak, sening gunohingning jazosi bo'lib, sen namozdan lazzat to'ymay boshlagansan. Alloh taolo namozdan tuygan lazzat hisin, ko'ngil ko'tarinkiligini olib qo'ygan. Mana sening jazong. Shunga ko'ra ne'mat ul oqshada, ul darajada, ul sening erishgan ilminda, ul sening tanish simyanda, yaxshi xotininda, yaxshi bolalarinda, ham butun turmushining tinchligida, bular butunisi Alloh taolaning bergan ne'mati. Bizda endi kishilar ko'proq ne'mat deb o'xshadi, ham shu o'xsha ne'matini umtila. Shunga ko'ra musulmon qardoshlarim, qoramayq, balkim tege sening kurshinda yashagan boy gunohdan gunohga g'ana avushib yurgan, umri gunohda o'tgan, boyligi kimimish ortgandan ortadilar kishilar. Kelalarda mana unga Alloh taolo bir narsa bermaydi. Qarag'iz, uning darajasi yo'qdir, uning darajasi tusha. Balkim 20 yoshida ul bir hurmatli kishi bo'lgandir. Bik uni hurmat etgan iptashlari bo'lgandir. Lekin qari hozir uning darajasi, uni bir kim hurmat etmay, yaratmay yo'q darajasi. Uning bolalari yo'q. Yoki bolalari bor, ular gunohga botgan, unga jazo keltiruvchi. Payg'ambarimizning bir hadisi bor. Kishiga bu turmushda berilgan eng zo'r ne'matlarning birisi ul iymonni bola dedi. Ham kirisincha kishiga eng zo'r jazo bu dunyoda jazo yezidan bir iymonsiz bola bo'luvchi dedi. Musulmon qardoshlarim, Alloh taolo bir narsasini aytmaydi. Mana gunohdan chiqmay, oqshani gunoh bilan topa, gunohga isrof qila, nafsi bilan yashay kishi bilib turib, Alloh taolo qori salomat, og'irmaydi yil bo'yina. Oqshasida ortib turadi. Butun turmushi olg'a bora shekilli, Alloh taolo bir narsasini kimitmaydi. Mana bir bola berashak. Ham u bola uning butun narsasini yo'qqa chiqaracak. Adabsiz, axloqsiz, qoti bag'irli bir bola beri Alloh taolo. Uning kun bo'lmayacak. Oqshasini da ko'rolmay, mashinasini da ko'rolmay, uyida kerakmi? Uning ko'nglingdagi tinchlik yo'q, bundan da zo'r jazo bo'la olmaydi musulmon qardoshlarim. Tishqi yoqdangina o'ylamayq. Shunga ko'ra ne'mat kimiga kira, mol kimida, moling kimi bir şey ortib tursin, lekin salomatliging kimi, darajang kimi, hurmatini yo'qolar kishilar oldinda. Bular borisida mana shu ne'matning kimi bo'ladi musulmon qardoshlarim. Bular borisida ne'matga kira. Endi olimlar shulay aytdi, kishi gunoh qilaykan, jazo bo'lacak. Har kichkina gunoh uchun jazo bo'lacak. Ali jazo shunday bo'lacak, har gunohning turiga qarab shunday turdagi jazoda bo'lacak dedi. Masalan, molni haromga isrof etsa, molni yo'qoltacak. Endi molni isrof qilу narsa, isrof deganda eng tub ma'nosi isrofning molni haromga tutuv isrof bo'ladi. Qo'ybiroqda aytadilar, ko'bashama bu isrof qilib bo'ladi deb. Yo'q musulmon qardoshlarim, isrof bo'lmay. Kishi to'ygancha halol rizqni oshi yala. Agarda endi u hisoblamishi yara ortib qolsin, uni toshlayman baribir deb qilaykan bo'lsa isrofga o'tib ketasan. Lekin sen ushodikan, halol oqsham bor ekan, bir ko'lmak ol. Kimlardir o'yli ikkinchi ko'lmak ama bu isrof bo'ladi endi. Kerakmi ishing birsigina jita? Yo'q, isrof bo'lmay. Shu ekan, halol kiyim olasin ekan, halol oqsham olasin ekan, bu ruxsatda bu isrof bo'lmay. Shunga ko'ra u ko'zlikdan qarasam butun narsa isrof bo'larga mumkin. Bizga uyda jitarga mumkin 20 kvadrat metr yashar uchun. Ondan zo'rroqlari ustma bo'lmalar kerakmagan bu isrof bo'lmay. Agarda halol ramkasidan chiqmaykan, isrof bo'la, agarda oqshani kishi shu molni harom yo'lga tutsa. Shunga ko'ra kazino, unda harom aybirlarga tutaykan, isrof qilaykan, bilib turig'iz, bu qachonda bo'lsa molni yo'qoltacaq. Bugun tugil endi, bugun deb o'ylamag'iz. Lekin biz mana azroq uzoq yashagan abi opalar bilan ko'ra avullarda bir ko'p misollar bor. O'z vaqtida Alloh taolo big zo'r mollar berib, ular shul mol kirgach buzilib ketib, anda mollarini isrof qilib, turli ko'ngil rohatliklarni, turli harom yo'llarga tutgan kishilar bo'ldi, ham ko'plari bugun big tubda mollarini yo'qotdilar. Bu qoida. Bularni shulay qabul etdik musulmon qardoshlarim, biz moddiy ko'zlikdangina iyalangan ham endi buni ko'ngildan chiqaruv avur. Masalan, tosh irg'itsak, Adam alayhisalomdan yerni yaratgan olib, toshni suvga irg'itsak, suvga tushib botavul. Bu zakon qiyomatga hali shulay boracak. Bu moddaga qo'g'ilishda Allohning zakoni, bu zakon ishlab turacak. Hech sheksiz. Shulay toshni ustiga irg'itsan, shulay yerga kelibcha har vaqtda. Mana bu da shunday ruhiy zakonlar, turmush zakonlari. Alloh taolo buni belgiladi, bu zakon ishlab turadi. Molni isrof qilasizmi?
малыңны югалтачаксың, билеп тур, югалачак, һич шиксез. Бу закон эшләп торачак. Күзеңне харамнан тыймыйсыңмы, семьяңда janjal чыгачак, тынычлыгы югалачак. Шуңа күрә кемнәрнең матур гына яшәп ятканда кайбер көннәрне семьяда аңламаган җирдән кычкырыш, талаш, балалар, уллар, әтияни, тынычлык юк, семьяга кайтасың, тынычлык юк. Югалды икән, димәк, сәбәбе күзеңне зинадан сакламыйсың. Урамда хатын-кызларны яки ирләр хатын-кызларны күргәндә күзләрен сакламыйлар, анда монда иң мөһиме күзне саклау. Димәк, бик күп шушы күзеңне харамнан сакламыйсың икән, харам нарсадан. Билеп торыгыз, тормышыгызда занжал чыгачак. Тормышыгызда проблема бар икән, тынычлыгыга киресенчә, димәк, саклый башлагыз күзегезне. Алыгыз бүтән харам күренешләрне битерегез, карамагыз. Ятим малын ашыйсың икән, шушы малың белән хәсрәткә төшәсәксең, һич шиксез. Бу закон. Монда ятим хакын ашау нәрсә ул? Закат бирмәү. Бүген бик аз кешеләргә закат бирә. Әгәр дә кешенең бүген көндә 150-180 мең алтын бәясеннән чыгарганда инде шуннан артык түгелдер. Акчасы булып, шул 1 ел буе аның кулында торса, менә шуннан артык булган акчаларның маллардан 40тан бер өлешен анда хайваннарның бакча җимешләренә гошыр, булар мәҗбүри садакалар. Булар синең хакын түгел. Буларны Аллаһ Тәала сиңа бирде, бу 10ннан бер өлеше яки 40тан бер өлеше шушыларның. Син аны мискин фәкыйр ятимнең өлеше үзендә калдырасың икән, син аларның хакын ашыйсың. Ләкин мөселман кардәшләрем, менә нәфис инде шундый нәрсә инде ул. Нәфисне җиңеп булмый аны. Билеп торыгыз, аларның бу саклап калган, мин таптым аны, мин тырыштым аны, мин булдырдым аны дип тәкәбберләнеп, бу малны үзенеке дип атаган карап, үзенеке түгел. Ятимнәр малын ашыйсың, кеше хакы ашыйсың. Шушы малың белән хәсрәткә төшәчәксең. Яки син шушы машина алдың бәрелеп, синең проблемаларың чыкты, сәламәтлегең китте, хәсрәткә китерде. Шушы мал сәбәпле башка тормышта проблемаларың барлыкка киләчәк. Һәм бик тә күркәм Аллаһ Тәаланың вәгъдәсе бар. Ир белән хатын гөнаһсыз яшәсә, нигъмәтен, ризыгын арттырам диде Аллаһ Тәала. Мөселман кардәшләрем, менә шушы гөнаһсыз яшәргә өйрәник. Нигъмәт дигәндә акча дип күз алдына китермәгез. Акча түгел ул нигъмәт. Әле акча иң кирәкле нигъмәт тә түгел бу дөньяда. Ул киресенчә бик сынау нигъмәт. Аны Аллаһ Тәала бирә икән, ул сынауны үтү. Шушы мал сәбәпле нәфсеңә ияреп, дөньяга тамынып китүең бар. Алла сакласын. Шуңа күрә нигъмәт ул семья тынычлыгы. Ир белән хатынны бергә матур итеп яшәү, яхшы балалар, эштә хөрмәт, күршеләр белән матур яшәү, күңел тынычлыгы, булар барысы да нигъмәт һәм акча нигъмәтеннән яки мал нигъмәтеннән булар өстенрәк мөселман кардәшләрем. Һәм тагын бер 5нче кагыйдә бар мөселман кардәшләрем, инде менә шушы иман түбәнлегенә төшмәс өчен без ниндидер изгелекләребезне кичерергә тиеш түгел. Тукта, пенсиягә чыккач намаз укыйм. Тукта әле, менә аз гына әҗәтләремне түлим дә, анда балаларымга ярдәм итим дә, аннан соң садакалар бирә башлармын дип кичектермәгез. Беребез дә белми. Кайчан без бу дөньядан китәсен. Һәм әгәр дә без кичектереп яшибез икән, без гөнаһка төшкәннән дә төшәбез. Бәлкем син пенсия яшенә җитәрсең, ләкин әле бу вакытта аңлыйдыр инде намаз кирәклеген, ләкин 50 яшенә җиткәндә син намазның кирәклеген аңламау дәрәҗәсе, син гөнаһ сәбәпле караңгылыкка төшәсең. Аллаһ Тәала Бакара сүрәсендә Аятул Курси аятларында шундый аят китерә безгә. Аллаһның якыннары яки сөйклеләре, вәлиләре, алар шундый кешеләр, алар иман китерделәр Аллаһка. Менә шул кешеләрне Аллаһ Тәала караңгылыктан яктылыкка чыгара, нурга чыгара диде. Бу инде мөселман кардәшләрем тирән мәгънәдә сүз. Шуңа күрә Аллаһ Тәала әгәр дә кемдә Аллаһның шушы иман китереп гыйбадәт кылучы булып яшәсә, Аллаһның дусты була, Аллаһның дусты булган кешеләрне Аллаһ Тәала шушы караңгылыктан яктылыкка чыгара диде. Бу инде шушы иман яктылыгы, иман нурларыбыз арта, гыйлем яктылыгы, син бөтенләй икенче төрле аңлый башлыйсың. Синең рухи яктылык, синең әхлак, әдәп сыйфатларын яктылыкка чыга, үскә күтәрелә. Ягъни син көннән-көн адәм буларак югарылыкка, яктылыкка, нурга барасың. Һәм Аллаһ Тәала әйтә, аннан соң дәвам итеп, шундыйлар ди, кемнәр кафирләр ди, кафир инкар итүчеләр. Ягъни Аллаһны инкар иттеләр, иманны инкар иттеләр. Булар ди тагутның дуслары ди, әүлияләре, вәлиләре, тагутның вәлиләре. Тагут нәрсә дигәндә, тагут ул дөнья. Булар дөньяның дуслары. Бу нәфис дуслары, теләкләре, нәфис артыннан куучылар. Ягъни алар инде дөньяга табынып яшиләр. Бу дөньяда яшәү аларга мөһим. Бу дөньяда үзләренең теләкләрен, нәфисләрен канәгатьләндереп яшәү аларның максаты. Алар шушы дөнья белән генә яши. Алар шушы тагутның дуслары диде. Һәм ул тагут аларны
яктылыктан караңгылыкка кертә диде. Ягъни мөселман кардәшләрем, менә кеше чиста булып туа да, әгәр дә инде менә шушы иманга килми икән, димәк ул тагут ике вариант кына монда. Яки син Аллаһның якыны вәлие, яки син тагутның вәлие буласың. Шуңа күрә менә кеше иман юлына баса да көннән-көн яшьтән шушы иманда килеп, иманга кереп, югарылыкка күтәрелә, адәм буларак, кеше буларак, сыйфатлары белән, бөтен тормышы белән, гамәлләре белән, аңлавы белән үстен күтәрелгәннән күтәрелә һәм бу тормыш ахырына хәтле дәвам итә һәм шул сәбәпле ул инде иң зур яктылык җәннәтләргә, Аллаһның рәхмәтенә ирешәчәк. Әгәр дә инде кем ниндидер тормыш этабында инкар итүче була икән буларны, юк. Аның максаты дөнья була, дөнья аның иптәше була һәм шул сәбәпле ул көннән-көн түбәнлеккә төшә. Без моны үзебездә күрәбез. Ниндидер яхшы яшь вакытта дусларыбыз бар иде, бик күркәм әхлак адәп сыйфатлы, сүгенмәгән, шундый кешелекле сыйфатлы, уй фикерләре әйбәт, дөньяны аңлавы, гыйлемле, карыйсын бер 20 елдан соң дөньяга берилеп китеп, ул сөйләшүнең рәте юк, әхлак адәбе юк, аңлау юк, кеше буларак хайван дәрәҗәсенә төшкән, теге тышкы яктан матурдыр бәлкем, дәрәҗәсе дә яхшыдыр, ләкин кеше буларак, адәм буларак түбән бер хайваннан да түбән, үзенең эшләгән эшләре белән түбән дәрәҗәгә төшеп киткән була. Шуңа күрә менә бу Аллаһ Тәгаләнең вәгъдәсе, андый кешеләр диде, кем дөньяны сайлады, алар көннән-көн түбән төшәчәкләр, караңгылыкка төшәчәкләр. Һәм Аллаһ Тәгалә өстәп куйды. Менә шушы кешеләр диде, кем дөньяга табына, тагутка табына, бу кешеләр җәһәннәм әһелләре диде һәм алар анда мәңгелек калачак диде. Алла сакласын, мөселман кардәшләрем. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә шушы тормышыбызда яшәгәндә зур гыйбадәтләрдән соң, зур бәйрәмнәрдән соң, шундый саваплы эшләрдән соң, күңелебездә туган күтәренкелек хису, күңелебез белән иманыбызның югарылык ирешкән дәрәҗәләрен саклап яшәүне насип әйләсен. Түбән төшмичә, шушы көннән-көн яктылыкка, кеше буларак, адәм буларак, мөселман буларак, көннән-көн югары дәрәҗәгә күтәрелеп, һәр як белән бу дөньядан иман белән китеп, Аллаһ Тәгалә рәхмәтләренә, ярдәмнәренә ирешүне Аллаһ Тәгалә насип әйләсен.